Менә хәзер ачуланмасагыз, мин бүгенге концерттагы үземнең иң яраткан бер җырымны җырлыйсы килә. Мин концертның шушы өлешен көтеп алам. Һәм сез мине аңларга тиешсездер дип уйлыйм. Мин беләсезме, 40-ка якынлаша торган хатын бит инде хәзер. Һәр көнне уйлыйм да шок катам. Мин әйтәм, нишләп мин сау сәламәт хатын-кыз, аягым кулым исән сау, бер бала кулда, берәү генә бит инде ул, бер штук. Мал туар юк, бакча юк, бер нәрсәгә өлгермим. Инде суткасына 4-5 кенә дә сәгать йоклап карыйм, алай да өлгермим нишләптер. Һәм һәр көнне уйлыйм, мин әйтәм, минем әни ничек өлгердем икән ул? 20 сутый бәрәңге бакчасы, 15 сутый яшелчә бакчасы. 4 сыер, 2 үгез, сарыкларның, казларның, тавыкларның чуты чамасы юк иде. Гөлләргә, чәчкәләргә күмелгән ишек алды. Әлбит аның өстенә һәр көнне барырга эш. 3 бала, әти, мишәр кайнанай. Һәм гомер буе елмаеп тора торган аппак тешле, озын кара чәчле, янып тора торган артык чибәр һәм гаять сабыр әнкәй. Мин 8 айдан туганмын. Тулы түгел. Февраль айында туганмын, алай да тулы түгел. Нәк 3 белән 4 арасында төнге сәгать 12-дә туганмын. Әнинең бик каты ачуы килгәндә мине әрлидер бәләкәй чакта. Шуны ничек нормальный булсын инде ул җиннәр кытырганда туган нәрсә дия. Нәк төнге сәгать 12-дә. Иң кызыгы шунда, мин кило 800-лек булып, 2 үпкәмдә дә авыр шир белән туганмын. Мин яшәргә тиешле кеше түгел тумыштан. Мин туганнан соң әни озак кына больницада яткан. Күпмедер вакыттан соң керделәр 2 медсестра, 2 ягыма утырдылар ди. Мине тынычландыралар. Гөлсин апа, син елама әле син. Ярар инде бердән-бер балаң түгеллә. Теге 2 кызың нормальный бит. Менә бусы шушылайрак булган инде, нишләтәсең? Главврач шалтыратты. Бүген искусственный дыхание аппаратыннан үзәбез. Гомер буена булай җан асрап булмас. Син, Гөлсин апа, кайт. Исән чагында әтисенә күрсәтергә тырыш. Ашыгырга кирәк, хәзер үк юлга чык. Өлгермәссең, дип әйттеләр ди. Кайтып киттем ди, әни әйтә, улгайып тапкан балам ялым кычкырып кызым ди. Шундый салкын үзәгезгеч көне. Юрганга төреп җыяу кайтып киттем, капканы ачып кирдем, әтиең карап торды да борылып китеп барды ди. Әбиең дә дәшмәде, мин гаепле ич инде ди. Мин тапкан бит инде ул ширле баланы, мин гаепле ди, әни әйтә. Кирдем әкрен генә әзерләп киткән бишең эленеп тора, бишеңә салдым да капланып елыйм ди. Безнең күршедә яши Галия апа, бик улы инде ул, ядрёный гына усал гына бер хатын, ул бүген дә исән әле, бик улы. Шул кергән. Галия апаң әйтә ди, Гөлсинә, син былай азаплама балаңны. Син үзең дә азапланасың, балаңны да. Ядекәрнең самагынын җылыт. Шуңа балаңның пеленкаларын батырып тот, шуңа өтіріп яткыр да юрган белән каплап куй. Бигрәк авыр сулый. Барыбер алып кала алмаячаксың. Баланың тәненә спирт бик тиз сеңә, йөк аралаш китеп барыр, сизмичә дә калыр, шулай ит дип әйтте ди. Шулай иттем ди, әни әйтә. Үз кулларым белән пеленкаларга төрдем дә, юрган белән капладым да, үлем кулына тапшырып урамга чыгып киттем. 6 сәгать буена урамнан кирә алмыйча йөрдем елап ди. Караңгы төшеп бетте. Кирдем, бишең янына утырдым, кызым бәхил бул, яме. Очрашканчыга кадәр, яме кызым дип юрганыңны ачып җибәрсәм, акырып ашарга сорап ятасың ди. Әни, мин әйтәм, ашыйсы килми иде дә. Эчәсем килә иде. 6 сәгать самагын эчендә ятып каралы син. Менә шуннан китте, акырып, уттап, бөтен тормышның өстен аска китереп, 4 февраль көне 38 ел була. Кем әйтте? Самагынның организмга зарары тия икән дип. Шуның аркасында гына кеше булып калганмын мин. Һәм беләсезме, минем гомеремдә бер генә тапкырда әнинең елаганын күргәнем булмады. Ниләр генә үтмәгән бит инде ул хатынның башыннан. Ләкин гомер буена менә шулай түн-түгәрәк битле, елмайган, матур булып күз алдында калды әнкәйнең яшь чагы. Мин белән
Bugün залда отыра торган күпмедер кешеләрнең инде әниләре бәлки дөнья йөзендә юктыр да. Һәм сез мине аңларга тиешсез. Менә шул арабыздан киткән әнкәйләрнең рухына дуа булып барып йөришсен әле бу җыр. Матур чакларын, яшь чакларын, түгәрәк чакларын күз алдына китереп, шул вакытларга әйләнеп кайтып, әнкәйләр турында уйланып утырыйк әле. Шушы җырда гына булса да. Кемгә шатлык, кемгә сагыш, кар ява бөтерелеп, әнкәйере иләк белән онылап тора кебек. Мин сәндерәдә утырам, мин бала гына әле, әнкәйнең йөзе ул чакта тулган ай гына әле. Мин сәндерәдә утырам, мин бала гына әле, әнкәйнең йөзе ул чакта тулган ай гына әле. Җырлый, камыр изә, дөрли яна мич. Мин үрелеп, токмаш урлыйм, ши булса да тәмле иш. Әнкәй мине ачуланмый, елмаеп кына кала. Аш пешкәнне көтеп торсаң, ни буласың, эй бала? Әнкәй мине ачуланмый, елмаеп кына кала. Аш пешкәнне көтеп торсаң, ни буласың, эй бала? Кар ява, хәтер түрендә, аклыкта арткан сыман. Әнкәй иртүк торып, мишен агарткан сыман. Мин сәндерәдә утырам, мишләр аппак, җылы. Әнкәй, миңа озын әкият сөйләле бу юлы. Мин сәндерәдә утырам, мишләр аппак, җылы. Әнкәй, миңа озын әкият сөйлә инде бу юлы. Кар ява, кар бөтерелә, яңа яуган кар исе. Әнкәй миштән алып куйган кабартма исе төсле. Ул чакта борчулар сабый, мин бала гына әле. Ул чакта әнкәйнең йөзе тулган ай гына әле. Кемгә шатлык, кемгә сагыш, кар ява көтерелеп, әнкәйере иләк белән онылап тора кебек. Мин сәндерәдә утырам, мин бала гына әле, әнкәйнең йөзе ул чакта тулган ай гына әле. Мин сәндерәдә утырам, мин бала гына әле, әнкәйнең йөзе ул чакта тулган ай гына әле. Gitmegiz, gitmegiz әле, gitmegiz. Kalender.